Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Кыш дәвамында шәһәр инде берничә тапкыр сусыз кала. Көнбатыш Капкалар микрорайоны һәм Кәләй торак пункты кабат сусыз утыра. Сәбәбе ниде? Ни өчен Мәмәт халкына зур кар өемнәре аша тоннель салырга туры килә? Моны Россия Федерациясе тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин тикшерергә кушты. Мәхәббәт 3 ел гына яшәми. 50 ел бергә гомер иткән гаилә парлары моңа дәлил булып тора. Туган якны өйрәнү музеенда гаилә елына багышланган тантана узды. Кыш дәвамында шәһәр инде берничә тапкыр сусыз кала. Сәбәбе һава температурасының түбән төшүе, шулай ук торбаларның тузган булуы. Бу юлы су линиясындагы аварияга төзелеш эшләре сәбәпче була. Көнбатыш Капкалар микрорайоны һәм Кәләй торак пункты кабат сусыз кала. Эшчеләр Ленин урамыннан алып Бигәш урамына кадәр канализация коллекторын алыштыру буенча эшләр башкаралар һәм су үткәргеч челтәренә зыян китерә. Әлмәт водоканал әлеге хәлгә аңлатма бирде. Җир эшләре вакытында диаметры ярты метр чамасы булган үзәк су үткәргечкә зыян килә. Үзелгән урынны хамутлар белән беркетәләр, йортларны су белән тәэмин итәләр. Ләкин төнлә торба яңадан өзелә һәм кабат су бирү туктатыла. Безгә монда тармакны арттырачакларын, соңнан аны электромуфтылар белән ябыштырачаклар дип аңлаттылар. Ни өчен Мәмәт халкына зур кар өемнәре аша тоннель салырга туры килә? Моны Россия Федерациясе тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин тикшерергә кушты. Узган тапшыруларның берсендә без Шайдуллиннар гаиләсе турында сөйләдек. Совет урамындагы йортларның берсендә яшәүчеләрне кар көртләре авылдан аерып куя. Кибеткә яки ФАПка барыр өчен ир-ат тоннель казыган. Тикшерү комитетына физик мөмкинлекләре шикле хатын-кызның хокуклары бузылганмы, юкмы икәнен ачыкларга туры килә. Әлмәт халкы кыр кәҗәсен коткарырга тырышкан. Нагорныйда яшәүчеләр җәнлекне үз йортлары янында күргәннәрен хәбәр итәләр. Аның арткы аяклары хәрәкәтләнми. Кешеләр кыр кәҗәсе йырткыч хайваннардан качкан вакытта имгәнгән яки аны бәрдергәннәр дигән нәтиҗәгә килгәннәр. Битараф булмаган халык ярдәм сорап хезмәтләргә мөрәҗәгать итә һәм булган хәл турында интернетта яза. Биоресурслар буенча дәүләт комитеты безнең сорауга җавап итеп, җәнлек ахыр чиктә урманга китә дип хәбәр итте. Мәхәббәт 3 ел гына яшәми, 50 ел бергә гомер иткән гаилә парлары моңа дәлил булып тора. Туган якны өйрәнү музеенда гаилә елына багышланган тантана узды. Для молодежи хочу сказать, что главное в семье это Яшьләргә шуны әйтәсем килә, гаиләдә иң мөһиме үзара аңлашу, кояшка арка белән түгел, йөз белән карарга кирәк. Югыйсә үз күләгәңне генә күрерсең. Нәфис Гыйзатуллин тормыш иптәше белән 52 ел бергә гомер итәләр. Алар да туган якны өйрәнү музеена килделәр. Биредә күп балалы гаиләләрне һәм озак еллар бергә яшәүчеләрне хөрмәтләделәр. Ул хатыны белән университеттан соң танышуы турында сөйләде. Алар хәрби гаилә, шуңа күрә еш күченеп йөргәннәр. Туйдан соң аларны Байкал ор ягына җибәрәләр. Гыйзатуллиннар гаиләсе 2 кыз үстерәләр, аларның инде үз гаиләләре бар. Ир-ат балалары һәм оныклары казанышлары белән горурлана. Оныкчыгы да бар инде, үз гаиләсен байлыгым ди ул. Спасибо. Икенче гаилә узган елның июлендә алтын туйларын билгеләп үтте. Валентина ире Евгений белән 50 ел яши. Алар 2 ул үстерәләр, хәзер 3 оныклары һәм оныкчыклары бар. Гаиләсе белән горурлана. Мәсәлән, оныгы президент академиясында укый, мәктәпне алтын медаль белән тәмамлый. Живем в своем доме. Без үз йортыбызда яшибез, безгә бик ошый, чөнки җир безгә бик якын. Актив тормыш алып барабыз. Бәйрәм программасында кунаклар өчен иҗади мастер-класслар, музыкаль программа һәм самовар янында чәй эчү. Тантана гаилә елына багышланган, яшь буынга гаилә традицияләренең мөһимлеген күрсәтү өчен. Зәй районы Шыкмай авылында яшәүче Назим Минхаҗев хәрбиләр өчен дисбеләр ясый.
Устаның эше иртәнге сәгать 4-тә үк башлана. Дисплейлер жылы булсын өчен аларны табигый материаллардан гына ясый. Араларында урман шикләвеге, бөтен авыл белән җыела торган финик төшләре һәм шулай ук Мәрьям ана гүленең орлыгы. Нәзим абый бу эш белән күптән шөгыльләнә, дисплейлерны барысына да бүләк итә, хәрбиләргә дә җибәрергә уйлый. Беренче партияда фронтка 108 дана киткән, хәзер тагын 100 дисплей әзер. Хәрбиләрдән җавап та алган, аларга мондый кайгырту бик ошый. Аның дисплейләре 33 төймәдән тора. Хәрби хезмәткәрнең хатыны балалары белән бергә күңелгә үтеп керерлек видео язма төшергән. Анастасияның ире хәзер хәрби операция зонасында. Ул 2022 елның октябрендә мобилизацияләнгән. Сергей Чечняда хезмәт итә һәм инде сугыш хәрәкәтләре ветераны була. 1 ел элек җитди яралана, госпитальдә дәвалангач яңадан совка кайта. Сергей һәм Анастасияның 2 баласы бар. 1нче сыйныф укучысы Мария һәм 5нче сыйныф укучысы Тимофей. Алар шәһәрнең 2нче лицейында укыйлар. Анастасия үзе дә шунда ук эшли. Ежегодно на день рождения. Ел сайын иремнең туган көнендә мин балалар белән иҗади бүләкләр әзерлим. Ләкин быел ул туган көнендә безнең янда булмаганлыктан без аның өчен видео язма яздырырга булдык. Башка уй килү белән шунда ук тормышка ашырдык. Бүләк әзерләүдә танышлары ярдәм иткән. Сергей бу видео язманы күргәч, күз яшьләрен тыя алмаган. Бу гаиләнең бер хыялы бар, гаилә башлыгының тизрәк исән-сау кайтуы. Әлмәттә кышкы йөгерү узды. Анда әлмәтләр генә түгел, ә күрше төбәкләрдән килгән кунаклар да катнашты. Снежинка ял базасында 3нче масса күләм кышкы трейл узды. Катнашучылар 13 һәм 21 километрлы дистанцияларны үттеләр. Бу елы чарага Ак бүре исеме бирелде. Обычно проводят в лесах, в горах. Гадәттә урманнарда, тауларда үткәрәләр, ягъни теләсә нинди табигый рельеф, ландшафт булган җирдә. Матур табигатькә сокланып йөгерәсең, шул ук вакытта бу спорт ярышы да. Дистанцияләрдә 8нче һәм 16нчы километрларда 2 туклану пункты урнаштырылган. Монда катнашучылар ашый һәм бераз ял итә ала. Шулай ук табиблар дежур тора. Кышкы узышта катнашу өчен физик әзерлек мөһим. Моннан тыш һәркем медицина тикшерүе үтте. Мондый ярышлар балалар өчен дә үткәрелә, яшь катнашучылар ярты километр йөгерә. Шулай итеп оештыручылар балаларны спортка җәлеп итә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.